Bizden tatar караучылар үшін мен хөрмәт итеп инде үзебезнең бер туган телдә сөйләшкән милләттәшләргә инде инде мәҗбүри инде мен татар телендә дә мөрәҗәгать итәргә тиеш, чөнки менә үсеп бара татарлар өчен татар телендә сөйләшү килгән, алар үзен мәдәниятенә белән кызыксынган татарлар. Берсе язган миңа бик шәп дигән, мин шатланам шундый канал булганга ди, без татарлар ди. Рәхмәт яусын сезнең яхшы сүзләрегез өчен. Без дә шундый фикердә торабыз. Инде менә сез әгәр дә татар телендәге шушы безнең чыгарышларны менә шу мөрәҗәгать иткәнне карап, лайклар, безгә күңелле шундый яхшы комментарийлар калдырган булгасагыз, инде без тырышырбыз татар телендә дә бик күп сөйләргә, чөнки без күбесебез күп халык инде киң күләмдә татар телен бик аңлап та җитми. Менә мин мәсәлән яртылыштан дисә була, урыс авылы, бер өлеше украин урыслашып беткән, бер өлеше казаклар, ягъни казак халкы. Шунда татар булса бер 20% ни барысы татар. Шунда туып үстем Казакстан шигендә, Оренбур өлкәсе, Төстүбә, ягъни Солилецкий район. Шуны әйтәсем килә. Әтияни мәрхүм рухлар шат булсын. Безне тыялар урыс телендә өйдә сөйләшмәгез, татарча сөйләшегез. Шуңа шуларны рәхмәт шуларга. Без шул аркасында бераз телебезне саклап калдык. Инде соңыннан инде мин Татарстанга килүгә өйрәнә башладым. Шунда аптырадым. Безнең якта татарлар, мин татар телен белмим дип ялып әйтәләр. Монда килсәм горурланып, үзенә калса горурланып, ялмыйчы шул мин ди татар телен белмим. Шулай дип миңа шулай әйтеп торалар. Мин шу аптырап калдым, әйтәм. Бу нинди хәл? Бу ахыр заман килгән мәлдә. Шуны ясым килә. Әйдәгез, милләттәшләр, үзебезнең милләтнең абруен төшермик. Менә мин төрле шит илләрдә, төбәкләрдә булам, Төркиядә, Азербайҗанда, Дагыстандагы төрки халыклар арасында, Гагаузларда, Молдова дәүләтендә төрле милләтләр безгә карыйлар, бераз сокланалар. Сез татарлар ди, үз телегезнең гореф-гадәтләрен саклыйгыз ди. Әйдә шуларның өметләрен агартып инде, аларның ышанычын ничек раслап инде үз телебездә сөйләшик. Үз телебездә карыйк. Шуны әйтәсем килә. Менә мин 5-нче курсны тәмамлау алдына университетта, журналистик факультетында Сахалинда булган практикада. Шунда кибеттә дә, китап кибетендә татарлар икән булды, 1-2 кеше бер гаиләдән. Алар мине бик сөйләшеп тормадылар, китеп калдылар. Шунасын әйтәм, урамда китеп барабыз, теге урыс бик кунакчыл, зав. Отделом партийной жизни Емельянов Василий Михайлович рухшат булсын, әгәр дә исән булса, озын гомер булсын ага. Білмейм, инде яшьләре инде күбил, ул чакта да ул 55-тән чыккан, шулай шикелле минемчә. Шуны әйтәсем килә. Өенә парадыр, чәй эчертергә. Шунда урамда очратты да бер кешене, сөйләшеп торды да, безне таныштырды, татар икәүбез. Шунасын без китеп калгач, китә барагач, ул әйтә миңа, ул татар да, син татар, нигә чәйгә чакырмады? Битемә шулай сорау бирде. Шуны әйтәсем килә. Ул вакытта Сахалинда да хатта татарлар оялалар, бер-берсенә менә әйтелгән, мин татар, әйдәгез татарча сөйләшик дип. Екатеринбургта да шулай буладыр, кайсы вакытта. Ну, Сахалинда бигрәк көчле. Шунасын инде менә ничә 2-3 атна үттеме, татар конгрессы узды бит. Шунда әйтәсем килә. Шул Сахалиннан Закия ханым Валитова ничек шатланып, без татарча сөйләштек. Видеолар төшерде, ул минем Советский Сахалин газетаны алып фото ясады. Тагы нәрсәләр, мин әйтәм, ул әйтә, мин ди менә бездә ди татар музее бар, Сахалин шәһәрендә, шунда ди шул музейга куячакмын ди. Әйтәсем, Аллага шөкер, менә әлхәмдүлилләh, татарның горурлыгы үсеп бара. Ул чакта киләдер, зар какшап теге суса биргән үз телеңә киләдер, булмыйдыр. Хатта менә Екатеринбург шәһәрендә, ягъни Свердловск вакытта татарлар җыйналалар, ничектер фикер алышып әйткәннәр, без менә шул бер
ашхананы кич белән ичмасам айына бер тапкыр татарлар жиналып шунда күңел ачып кич уздырык, вакыт уздырыксам. Анда курыктылар, чөнки ул вакытта рөхсәт имеш бирмиләр, куркалар татарлардан нигәдер. Алар 30-нчы, 20 елларда, 30-нчы елларда жанын, тәнен жәлләмичә шул теге Уралмаш, Химмаш заводларын төзгәннәр. Ул вакытта гәзитләр чыккан татар телендә Алмашка, Бакыр һәм Шүкеш. Шунда карамастан татар башкорт китапханасы булган шунда. Аларны китапларын юк иткәннәр, гәзитләрен юк иткәннәр. Татарларны бетерергә тырышканнар. Менә бик рәхмәтле булып чыкты ул вакыттагы хөкүмәт татарга менә. Бик рәхмәтле. Шул хәтле татар җанын тәнен биреп эшләгән татарларның аларның инде милли аңын бетергә тырышып, шул китапхананы юк итеп, гәзитләрне юк итеп, шуны аптыратты. Шунда да әйтеп килә. Партия эшлекләр ничинде әйтергә партработниклар урысча әйтмешли инде эшлекләсләре мәймәс инде. Гафу итегез. Күптән кулланмадым ул сүзне. Шуны әйтәсем килә. Бар иданда бер зам заведующий областного дома просвещения. Мина кирип торадым татар булгач. Ул татар җанлы кеше булды. Бер вакытта сөйләштек. Ул вакытта 82 елны инде Горбачев, гафу итегез. Андропов килде дә түрә булып шунда ничә еллык булды? 82, 22, 60 еллык. Инде СССР оешканга 60 еллыгына багышланган бер кичә булды. Шунда чыгыш ясаганда Андропов шулай дип әйтте. Милли мәсьәлә инде, национальный вопрос, ягъни национальный вопрос в целом решен, но есть некоторые нюансы. Шуны кулланып без инде тоттык тайда, абыйм әйтәм без ЦКга язык әле хат. Ул менә шунда обкомда эшләп, областной дом просвещения шунда эшләп, шунда да куркмады, кыю кеше булды. Әйдә ди, әзерлек тә бер материал шунда хат язып җибәрик ди. Шуннан соң инде ничектер ул бераз бездә сүнде дә ине нәрсә инде шундый энтузиазм. Чөнки бүтән татарлар бәлки аны ни хупламагандыр. Шуңа безгә бит кирәк имзалар күбрәк җыярга. Шул бер мөрәҗәгать итеп кенә милли рухны күтәреп булмый. Чөнки без менә шул бик теге сөйлисең, кычкырып сөйлисең, сине шул сиңа бәя бирәләр, имеш милләтче, син шовинист, тегеләй булай тотыналар. Шуны әйтәсе килә. Безнең конституция нигезендә һәр милләтнең хакы бар, үз телендә сөйләшү. Анда маддәләре бар шундый. Каждый имеет право использоваться родным языком для обучения, для общения. Шул конституцияны кесәгезгә салыгыз да йөрегез. Чөнки менә әйтәсе килә, мин хатта Төстүбә элек татарлар торган шәһәрдә минем апам кибеткә керсә, шунда оныклар белән сөйләшә татарча, тегендә кибетчә кычкыра, говорите по-русски ди. Соңдан без билдек ул татар хатыны икән. Менә нинди хайванга әйләнеп торган татар хатыны үзенең милләттәшләренә шулай акырып тавышланып тора, урысча сөйләшегез. Сатлык җаннар күрдегез менә инде безнең татар халык арасында иң эт шундый килеп чыга кайсы вакытта. Шул менә конституцияны алыгыз да, кесәгезгә салыгыз да, йөрегез. Әгәр дә сезгә бәйләнсәләр, сез шуны чыгарыгыз да, күрсәтегез, төртегез бурны белән. Икенчедә шундый үзенең пычрак бурыннарын әллә кая тыкмасыннар, аларны чакырмаган җиргә. Кемдер бардыр менә урысча әйтмешли бик шундый интернационалист, бигрәк шул кавычкаларда әйтәсе килә, милләтче дип әйтер. Әйе, мин милләтче, мин казак та милләтче, казахский националист. Я гагаузский националист. Чөнки мин казак та, гагауз да, үзбәк та милләтчесе. Һәр чакта мин торам шундый нуктада диерсә инде урысча әйтмешли позицияда. Һәр кеше теләгән чакта үз туган телендә сөйләшергә тиеш. Гагауз гагаузча, төркмән төркмәнчә, үзбәк үзбәкчә. Һәр милләт үзенең телендә сөйләшергә тиеш, шундый хакы бар. Чөнки ул безнең конституцияда андый язылган, кешенең ирек конституция бирә. Һәр кешегә үз туган телендә сөйләшергә, үз туган телен кулланырга. Ничек менә күңелле булды Казанда, бөтен дөнья татар конгрессында татарлар төрле төбәкләрдән килгән, хатта Перудан килгән, Майами,
кушылган, Америка кушылган сартынан шуна ханым белән сөйләштем, әйтәсем килә менә. Исән сау булыгыз.